Исәнмесез, халык сүзләрен искә алып, бүгенге тапшыруыбызны кыяфәтеңә карап каршы алалар, акылыңа карап озаталар дип башларга булдык. Кызганычка каршы әлеге гыйбарә бигрәк тә яшьләр арасында көннән-көн үзенең актуальлыгын югалта бара бугай. Кыяфәткә карап каршы алабыз, киеменә сокланып сөйләшәбез һәм кием салым адресларын сорый-сорый озатып та җибәрәбез. Кешеләрнең, аеруча яшьләрнең матур, затлы, байлы тормышка тартылуы бар. Алар башкалардан аерылырга тели. Мондый кешеләрне гламур дип әйтәләр. Кем соң ул гламур? Нинди сыйфатларга ия? Бүгенге студиябезнең кунаклары үзләрен бик гламур дип санаган һәм бик гади тормыш алып барган һәм эталоннарга баш имәгән кешеләр җыелды. Исәнмесез? Беренче сорауны иң матур һәм испай киенгән яшьләргә бирик әле. Менә Салават, бәлки син аңа җавап бирә алырсың. Нәрсә ул гламур? Нинди ул гламур кеше? Һәм менә сез әйтеп киттегез, яшьләр инде гламурга тартыла дип, инде гламур дигән сүз ул стиль дигән сүз. Әлбәттә, яшьләр алар стильле гламур булырга тиеш, чөнки алар киенә белмәсәләр, бүгенге көндә бөтен мөмкинлекләр бар бит инде. Шуңа күрә яшьләр инде әлбәттә киенергә ярата. Бүген инде күп кенә магазиннар да бар. Шуңа күрә гламур бик позитив әйбер. Сез үзеңне гламур дип саныйсыңыз? Юк, менә сез әйтеп киттегез, монда үзен гламур дип санаган кешеләр дип инде. Мин үземне бер кайчан да гламур димәдем, ләкин безнең татар шоу бизнесында шулай әйтеп киттеләр. Татар эстрадасыбызның иң гламур җырчысы һәм күп кенә алып баручылар, күп кенә концертларда инде мине иң эпатаж һәм иң гламур җырчы дип игълан итәләр. Миңа нәрсә алай игълан итәләр икән, әлбәттә инде. Бит инде мин бит тырышам, киемнәрне тектерәбез инде. Бу ошый икән халыкка, ошый икән. Алып баручылар шулай мине игълан итә икән, димәк, бу чыннан да шулай. Ләйсән, нәрсә ул синеңчә гламур? Гламур ул матурлык. Мин каушыйм. Каушама, матурлык та, гүзәллек. Матурлык, гүзәллек, хатын-кызга карата да, менә хатын-кызның гел матур буласы килә. Хатын-кыз гына түгел, хәзер ир кешеләрнең дә матур буласы килә. Салон красотларга йөриләр, матур киенәләр һәм стиль жизни гламур. Синең дә яшәү рәвешең гламур дип Юк, мин дә үземне менә Салават әйтмешли, мин үземне бик гламур кыз дип атамыйм. Гламурга һәрбер кеше омтылырга тиеш дип уйлыйм, матурлыкка. Бүген бик тыйнак гламурлар җыелган бугай. Юк, бүгенге көндә гламур дигән сүз ул ниндидер менә сүгенү сүзе сыманрак инде, әйбәт. Гламур дигәндә аяк идәндә. Монда шундый сорау. Мин гламур түгел, үземне бик гламур санамыйм дип әйтәсез. Татар эстрадасында дип әйтегез, татар җырчылары арасында, бәлкем сәясәтчеләр арасында гламурга иң якын торган, гламур эталоны булган кешене атап була микән? Әгәр дә инде татарлар арасында. Үзегезне тыйнак тотасыз, әлбәттә. Бәлкем бардыр шундый кеше. Бу инде безнең модельерлардыр, бәлки Татарстанда яшәүче, Казанда яшәүче модельерларыбыз алар. Рөстәм Исхаков, Надежда Аюпова, Илназ. Шуңа күрә алар трендларны күрсәтәләр диергә була. Модельерлар безнең гламур кешеләр, инде безнең шул ук чиновникларга, артистлар арасында да бик матур киенүчеләр бик күп. Гламур егетләр күп. Менә татар эстрадасында Мөнир Рахмаевны алсаң, Салават Миннехановны, тагын анда бар егетләр. Юк, ансы керми. Менә кызлар арасында әллә ни күренми. Менә шул урыс белән чагыштырабыз икән, Бажена Рыльская, яисә Ксения Собчак кебек бездә татарның шәхесләре юк кызлар арасында рәштә. Ландыш Нигъмәтҗанова. Ул гламурмы? Гламур. Иркә. Ялтырый бит ул. Ялтырый димәк гламур. Гламур, менә минем аңлавымча ялтырау дигән сүз. Менә мин брошка киеп килгәнмен икән. Мин бу пиджакны, мәсәлән, эшлекле очрашуга да киеп бара алам. Ничә сумга алдың аны? Сер булып калсын әле. Эзлә бөтен Казан кибетләре буйлап, эзлә. Шуның бәясен тап. Хәннәрсең, бәлки берәр җиргә интервью бирерсең, Нәрәйсә Бирханиеваның пиджагын таптым. Менә төшердем телефоныма, менә бәясен төшердем. Син шуңа матур күстимәсен прямо, курчак шикелле. Гомумән алар шундый матур. Шаккатам сокланып туя алмыйм сездән шундый матур. Фикремне әйтеп битерим әле. Мөмкинме? Минемчә, менә Ләйсән әйтте, матурлык диде, минем дусларым әйттеләр. Матурлык ялтырау. Ялтыравык. Сәхнә минемчә ялтыравык таләп итә. Нәрсә генә дисәгез дә, ялтыравык кирәк. Чөнки яңа ел бәйрәм, шулай бит. Кемдер соры әйберләр, кара әйберләр киеп килсә, ул траур булачак. Ул уже бәйрәм булмый иптәшләр.
Ялтыравык кирәк. Менә Ксения Собчак дигәчтен инде ул бит инде Ксения Собчак ул бит инде алып баручы, ул аның образы, гламур образы. Без инде менә артистлар арасында теге мин гламур дип алай акча эшләп йөрмибез. Безнең төп эшебез ул җырлап алып бару. Теге гламур дип шулай акча эшләү безнең арада андый әйбер юк дип Ягъни уйлыйм. чын мәгънәсендә гламурлар юк дип әйтмәкче буласың. Яки ул гламур бары тик тышкы яктан гыйбарәт. Бу сорауга Голливуд актрисаларының берсенең җавабы бар. Хатын-кызга гламур булып күренер өчен бик күп тырышлык кирәкми, бары тик матур кыяфәттә камера каршысына басып, юләр кеше кебек елмаерга гына кирәк. Мәгать, мин сезне бераз сәхнәдән төшерим әле. Сез сәхнә турында сөйлисез. Сәхнә өчен ул гламур бәлки кирәктер. Эпатаж булырга мөмкин. Сәхнә белән зал арасында ниндидер бер һәрвакытта да ниндидер киртә бар. Хәзер проблема шунда, минем күз аллавымча, сәхнәдән төшә башлады менә шушы гламур яшьләргә. Балалардан алып, яшүсмерләргә, яшьләргә. Алар барысы да менә Салават сиңа ошарга тырышалар, башкаларга ошарга тырышалар. Һәм алар бераз артыгын кыландыра башлады. Шулай бит? Мәсәлән, алар үз-үзләрен бик каты яраталар. Алар социаль челтәрләрдәге аккаунтларында һәрвакыт үзләрен мәгълүмат иреннәрен шабартып төшерәләр айфоннарына, айпадларына. Аларда ниндидер теге фикерләүдән китү бар ниндидер менә кышкы кыяфәткә зур игътибар бирү. Очрашкан сайын алар үбешеп яки кочаклашып исәнләшәләр. Манерность. Егетләр шаблайтырып шап иттереп исәнләшү анда, анда егетләр кочаклашып исәнләшәләр, кызлар белән булса үбешеп исәнләшәләр. Менә шундай ниндидер Ләйсән әйтте, образ жизни дигән нәрсә килеп чыга башлады. Һәм ул әйбер хас менә өйләнмәгән һәм кияүгә чыкмаган контингент өчен. Чөнки әгәр сез кияүгә чыгасыз, өйләнәсез икән, сезнең бөтен гламурыгыз теге якта калачак. Балагыз тугач, анда инде тырнаклар белән әле мин сезгә бер серне ачам, әле балалар кайвакытка кайта. Инде андый зур тырнаклар белән сез бер нәрсә эшли алмыйсыз. Гламур кала шунда. Сез әгәр сезне гламур дип атыйбыз икән инде, сез бераз гына балалыкта калган кешеләр. Дөрес. Балалыкта. Сезнең шибәр әни булган кызларны күргәнегез юктыр. Алар шибәр һәм пөхтә булырга тиеш. Ир-егетләрдә. Мәсәлән, ир-егеттән Менә минем күп кенә дусларым бар, әйбәт. Бик яхшы матур киенәләр, тырнаклары да. Аларга гел әйтеп булмый, алар теге бала тудырган дип, алар спорт залларга йөриләр. Үзләрен карыйлар. Беренчедән хатын кызның минем уйлавымча шул үзенең иренә ошарга, шулай бит. Вот шуңа күрә без бераз төрле әйбер турында сөйләшәбез. Бар ниндидер шиктән чыгулар. Ир кешедән ис килмәскә тиеш начар исеме. Тырнаклары киселгән булырга тиеш, ниндидер элементар кагыйдәләр булырга тиеш. Әмма хәзерге ирләр алар солярийга йөри, педикюрга, маникюрга йөри, аларның инде вакытта калмыйдыр, бәлки гаиләгә нигә бераз арттыра башладылар. Әле бит брутальлек бар. Шушы тапшыруда, сезнең тапшыруда мәрхүм Туфан Миннуллин әйткән иде. Сез хәзер ир-егетләрнең биюләренә карагыз әле, алар хатын-кыз биюе бии дип. Чынлап та, кайбер егетләрдә хәзер хатын-кыз походкасы. Менә шушы гламурга омтылып. Юк. Сез менә мин әйтәм бит инде тапшыруның башында әйтеп киттек, гламур ул инде ниндидер сүгенү һәм дә инде менә әйтек гламур җырчы икән, ниндидер менә оттенок сез әйтәсез, ниндидер гомосексуализм инде хатын-кызлар походкасы дип. Бу дөрес түгел, но раз менә әйтеп киттегез, сәхнәдә менә безгә ошарга тырышалар, булай иреннәрен кабартып, но ул социаль шилтәрләрдә ул әйбер бар инде, менә Instagram, монда контакт, әйбет. Сез үрнәк күрсәтәсез дип Алар сезгә ошарга тырышалар. Нинди без матур, безгә карагыз, безнең бит төп максат ул түгел, без бит җырлар аша ниндидер мәгънәне җиткерәсебез килә. Үзебезнең тамашачыларыбызга, инде безнең концертларыбызга шундый матур киенгән кешеләр килә икән, димәк, аларга ошый. Аларга безнең иҗатыбыз ошый. Икенче концертларга инде, анда бәлки өлкәнрәк абзыйлар киләдер, бәлки маникюр да ясамыйлардыр инде алар. Но һәрбер кешенең үзенең аудиториясы. Илназ, син берничә ел элек матбугатка биргән интервью барса шаккаткан иде. Синең озак иртән тырнаклар бою, педикюрлар эшләү, чәчләреңне матурлау турында шундый шаккатырган. Әле һаман да дәвам итәсеңме шул? Уйнау булды, ниндидер халыкны шаккаттыру. Чын мәгънәсендә шундый кеше булсам, мин андый журналистка гына интервью бирмәс идем. Чөнки аны язучы, ул язманы язучы, ул өлкәне бөтенләй белми. Шуңа күрә бу булай гына бер кызык тудыру өчен генә. Ләкин шуннан да мин үземә игътибарны бик күп бирәм. Үзеңне тәрбияләү,
шын мәгънәсендә чиста, пөхтә йөрү, зәвык белән киенү миңа калса ул бик шәп нәрсә. Нәкъ менә шәһәр кешесе өчен дип әйтәсем килә инде минем. Сорау мөмкинме? Ул менә бу тырнакларны карау ул иртәнге намазындан соңмы, намазга хәтлеме ул? Мин тырнакларны өйдә карамыйм, мин салонда эшлим. Безнең анда кызлар бар, менә алар ярдәм итә. Шулай дип әйтим. Кеше үзенә зур игътибар бирә икән, әлбәттә, гламур булыр өчен, матур булыр өчен үзеңгә күбрәк вакыт бүлеп бирергә кирәк. Егетләр өчен бигрәк тә. Чөнки егет кешене иртә белән тәртипкә китерер өчен бик озак вакыт китә, кайсы бер көннәрне аеруча. Менә шундый үзеңгә зур игътибар бирү, ул бәлкем кичкенә вакытта, бала чакта игътибар җитмәгәнлектән башлана торгандыр. Сез үзегезнең бала чагыгызның шундый эпизодларны әйтә алмыйсызмы, бәлкем шуңа күрә бүген ул арттырыбрак чыга торгандыр, сәхнәдә булса да. Үзеңә игътибар итәсең икән, ул бит теге яхшы, матур күренер өчен син бит шул ук вакытта спорт белән шөгыльләнергә тиеш, бит. Әле аннан башка әле син кеше матур күренә, димәк ул иртән үзенә күп вакыт уделять итә дигән сүз түгел, ул спорт залга йөри, яхшы ашый. Бу бит гламурның шартлары түгел. Без бит күбрәк хәзер мода юнәлешләре һәм яшәү рәвеше турында сөйләшәбез. Ул менә әйттек хәзер бер сиптәме. Мәсәлән, син күбрәк метросексуальлеккә нишләптер игътибарыңны юнәлттердең. Чөнки гламур яшьләр менә Мин әйтим, бруталь бар, ул киресенчә мәсәлән. Ул да димәк, гламур кешенең зәвыклы булу шарт дип уйлыйм. Дөресме? Мәсәлән, ялтыравык дидегез. Ялтыравык шарт була алмый, чөнки алайса сайыскан да гламур була. Чөнки ул ялтыравыкны җыеп йөри бит ул. Ул да гламур була. Шулаймы? Сайыскан. Матур брошка тапса, ул да гламур була. Гламур сайыскан. Мөмкинме миңа әйтергә? Менә Данил Сәфәров авызыннан ишетелде, үз-үзеңне ярату дигән әйбер. Әйме? Әйттең бит шундый әйбер. Ул начар әйбермени? Минемчә безнең татарга ярату начар әйбер. Әйе, һәрбер нәрсәдә чама кирәк. Әйе, мин аны аңлыйм, һәрбер кеше аңлый, һәр нәрсәдә дә чама кирәк. Әйтәләр, елан агуы да дару була ала, күпмедер мигдарда булса. Шулай бит? Мигдарны син арттырып җибәрдең икән, бетте, китте, үлдең. Дару да булырга мөмкин, медицинада андый очраклар бар. Шулай бит? Һәм минемчә, менә минем үземнең фикеремчә, менә мин авылдан килгән кыз, мин район үзәгендә тусам да, барыбер ничектер гламур тормыштан, кибетләрдән, бөтен нәрсәдән мәхрүм кеше идем. Мин үземне, мәсәлән, хәзер карыйм, мин бөтенләй үзгәрдем. Мине шәһәр үзгәртте, мин әйтә алам. Син монда рәхәтлек таптың. Һәм мин әйтәләр бит әлегә аноним алкоголиклар җыелган җирдә әйтәләр бит әле. Я признаюсь, я алкоголик дигән шикелле. Я признаюсь, мин шапоголик. Һәм мин аны оялмыйм. Мин оялмыйм, чөнки мин үзем эшләп тапкан акчаны туздырам. Барысына да өлгерәм. Әйме матур булырга да, эшләргә дә, акыллы сүз әйтергә дә, шул ук вакытта дусларыма ярдәм итәргә. Менә мәсәлән, кеше киенмичә тормый. Шулай бит? Бирек тә хатын-кыз матур киенергә ярата. Ул аны барыбер ала. Менә һәм минем пиджагыма әйттегез инде. Менә пиджак, шыйды пиджак, әйме. Аны барыбер аласың. Барыбер аласың. Шапоголик булсаң, син аны шапоголик булсаң, син грамотно, гламурный булсаң, әйме, гламурга омтылсаң, шуны үзеңә максат итеп куйсаң. Менә мин мәсәлән килдем авылдан, менә дөресен әйтим, бер контактта бер дус кызым миңа переписка җибәрде. Мин үзем педагогика университетында укыган кешемен, туташмын. Ләкин журналистикага кирип киттем фотография аркасында. Ни өчен дигәндә мин фотографияга төшәргә яратам. Сезнең фотосессиядан килдең. Бүген әле минем фотосессиямда булды. Айга бер тапкыр үткәрәсең син аны яисә 2 айга берме, атнага берме? Һәр язда була ул минем. Беренчедән яз көне ничектер табигатьтә яшәрә, хатын-кызның да үзгәрәсе килә, чәч төсен дә үзгәртәсе килә, шунда иренен дә башка төскә буйысы килә. Иратларга ошый бит, менә бит сез Рамил. Бу обострение түгелме соң? Обострение түгел. Мин аны шамасын беләм. Обострение булган, аны беләсез. Мине бүлдермәгез әле. Фикеремне җуюым бар һәм бик акыллы фикерләрне әйтми калуым бар. Менә, шуңа күрә әйтәм. Әгәр дә син грамотно эшләсәң, бөтен нәрсәне үзеңә, менә минем мәсәлән блокнотым бар. Мин ел сайын, яңа елда менә шундый максатларым бар минем дип куям, әйме? Миңа максатлар белән яшәү җиңелрәк, күңеллерәк. Нинди максатлары? Ну, без конкретлаштырмыйбыз. Мәсәлән, менә моны аласым бар. Үземнең фотосессия ясыйсым бар. Яңа сумочка аласым бар. Әйе, алар барысы да теркәлеп бара. Һәм күпме вакыт үткәннән соң, мин бит шуңа күрә әйтәм, мин разумный шапоголик.
шопоголик. Шопоголиклар алар бик күп төрлеләргә бүленәләр, әйме? Син әйбер алмый торып, шопоголик булмый торып, син гламур кеше була алмыйсың. Син типик кулланучы. Менә син яңа кием аласың икән. Менә сумочканы да күрсәтим әле. Бу сумочка турында барсы да белә. Әйе, бу минем легендар сумочка. Кайсы бренд әле бу? Ләкин менә кызыклы бер әйбер бар үземнең. Менә ничек дип әйтим, без иҗат кешеләре. Иҗат кешеләре менә миңа мәсәлән мин нәрсәдер уйлап тапмасам, ниндидер кызыклы, шаккаттырган әйбер булмаса минем тормышымда, мин үземне бик бәхетсез тоям. Бәхетсез булу ул бит инде бик начар әйбер, шулай бит. Шуннан менә мин бу сумочканы алдым, миңа гашыйк булып алдым. Данил Сәфәров күреп алды минем шушы чемоданчыгымны, әйдә языйк әле туйлар руга да файдалы булды. Анда комментарийлар яздылар, мине шәйнәделәр. Ничек теләсәләр, шулай итеп мине мыскыл иттеләр. Ярар, мин түздем. Мин чөнки матбугат руга үземнең фотосессиямны куйган идем 2 ел элек. Минем иммунитет барлыкка килде. Чөнки нәрсә генә эшләсәң дә син хәтта түбәнең астына төшеп утырсаң да сине барбер тәнкыйтьләячәкләр. Нишли икән ул анда бер үзе түбәнең астында дип әйме? Шуңа күрә мин шуны әйтмәкче идем. Мин иҗат кешесе, мин журналистикага да фотография аркасында килеп кердем, фотографияга төшергә яратуым аркасында. Озак вакыйга ул менә шуның аркасында. Шуңа күрә синнән җәмгыятькә нинди файда бар? Фикремне әйтеп бетрим. Мәсәлән, мин чемоданчыкны алдым, ләкин миңа үземнең изюминкамны куша. Аңладык. Синең чемоданчыкны алганыңны. Изюминка куйдым, әйме? Налог түләде, НДС, допустим, бухгалтер буларак мен әйтәләм. Җәмгыятькә файда китергә тиеш, җәмгыять аңа файда китергә тиеш бит. Мин урамда матурлыгым белән кешеләрнең кәефен күтәрәм. Минимум, менә бу чемоданны күргәч күпме кешедә позитив, һәм кайсысында хәтта балачак хисе туа, ниндер бер әкияти хис бит инде. Миңа сорау бирдегез, Сез урамда да шулай йөрегез, бик матур мәсәлән бу җәҗеп. Сез миңа сорау бирдегез, мин шуңа җавап бирергә телим. Менә мин мәсәлән чемоданчыкны алдым, ул бөтен кешегә кызыклы булды. Мин хәзер урамнан йөрим, чемодан миннән алданрак йөри. Һәм мин туйлар руны кемнәрнең укыганын беләм. Мәсәлән, миңа әйтәләр икән, әйе, карыйк әле, әйдә эшен ачып күрсәт әле. Менә шундый ажиотаж тудырды. Мин туйлар руны укымый дип уйлаган кешеләр дә укый булып чыкты. Алар үз-үзләрен саталар. Салават, синең азны кайдан икәнде? Белә, менә азнакайга килеп керәсең син, әйме? Сиңа егетләр ничегрәк карыйлар? Бу мөхиттә син бит инде үскән кеше, син анда эшләгән кеше, иҗат иткән кеше. Ул кешесе бит инде син. Дөрес әйтергә кирәк, дәгъва дирәк. Ул мөхит сиңа ничек карый хәзер? Без авыл кешесе чыннан да. Азнакай ул бәләкәй генә шәһәр, ләкин анда хәзер теге спортивкалар ниләр белән йөрмиләр инде. Ул спортивка белән ул чарада Казанда да йөрделәр, чөнки магазиннар да юк иде. Вьетнамский рынокта иң актуаль әйбер ул кара спортивка иде. Бүгенге көндә Азнакай шәһәре ул синең арттан бара. Юк, минем арттан бармый, без бергә барабыз. Юк, Азнакайда бик шибәр кешеләр, поддерживать итәләр инде, бит Салават, без сезне бермәй дип әйтмиләр. Юк, инде мин монда гына сезгә генә килдем шушындый костюм белән. Минем бер соравым бар. Менә гламур җырчылар дибез, гламур яшьләр дибез. Менә миңа калса, җырчыларга килгәндә, алар барыбер да ниндидер бер пародия кебек, ниндидер икенчел кебек, ниндидер үзенчәлеге юк кебек миңа. Бәлки мин ялгышамдыр. Проблема шунда, хәзер менә шушы клипларны караучы яшьләр бөтен тормыш менә шундыйдыр дип уйлый. Клипларны гына түгел, киноларны да. Киноларны алыгыз. Анда барысы да бөтен мәсьәләләрне кафеда хәл итә. Берәү дә станок артында эшләми, бер генә кинода юк, станок артында эшләүчене күрсәтә. Бөтенесе я бандит, я җырчы, я бай, я түрә. Я журналист, иҗат кешесе, берсе дә физик эшләүче турында кино юк, клип юк, бик сирәк. 1%, 10% түгелдер. Һәм яшьләр уйлый, менә тормыш шундый икән, ул шуңа омтылырга тели, һәм шулай дөрес дип уйлый, башлый. Менә чыннан да ул бик яхшы әйбер дип уйлыйм, чөнки менә соңгы 10 елда инде безнең эстрадабыз да үзгәреп китте бит инде. Менә сәхнәдә бик матур киенеп, бөтен тамашачы шуларга ошыйм дип әйттегез. Но сәхнәгә чыннан да матур киенеп чыга башладылар һәм дә инде ниндидер яңа стильдә җырлый башладылар. Шул җырлар аша инде алар тамашачылар, яшьләр, алар беренчедән әле ул татар җырына тартыла. Шулай бит. Әйтик, 10 ел элек татар җырын бик яратып тыңлыйлар иде, ләкин яшьләр татарча җырларны тыңламый иде, һәм дә инде менә дискотеклар хәзер китте бит инде бик актуаль. Татар дискотекасы ул вакытта әйтсәң, кеше аптырар иде, ничек инде татар дискотекасы башка гел
сыйышмый. Бүгенге көндә Урамга чыгып бийләр, пятачоклар бар иде, салават. Юк, монда татар дискотекалары, менә син оештырган кичәләр булырга тиеш түгел дигән сүз юк. Алар булырга тиеш. Әгәр ул балалар дип әйтик инде сезгә бармаса, урыска барачак. Урыс дискотекаларына аларны үзгәртә алмыйсың. Монда бит мәсьәлә менә шушы субкультураның таралуы турында бөтен мәсьәлә. Яшьләргә хәзер гламур шул хәтле күп үтеп керә. Менә шул ВКонтактены әле атадың, анда да шул хәл. Бер җитди әйбер язып куялар, бер кеше игътибар итми. Берәрсе фотосын элеп куя, менә улай итеп фотога төшеп, җаблай итеп. Шундук китә лайклар, комментарийлар китә, иң актуаль әйбер шул, бөтен кеше соклана, бөтен кеше шуның тирәсендә бөтерелә башлый. Менә кеше бит ул 90% күз белән мәгълүматны кабул итә бит инде. Калган обаяние, слух и так далее. Чыннан да, шибәр булса, нигә аңарга улай куймаска шулай бит. Булай инде шибәр булмыйча кайдадыр фотога төшсә, ул страницаны үтәләр генә фотография. Үз-үзеңә соклану ниндидер бер русча әйтмешли навязчивый идеяга әйләнеп бара. ВКонтакте кулланучылар, бигрәк тә яшьләр арасында. Сүзеңне дәвам итәм, бүлдереп булса да, гламур белән стильне һәм моданы кәттәлекне бутарга ярамыйдыр бу очракта, чөнки гламур ул социаль феномен. Һәм аңа феномен буларак карарга кирәк, чөнки гламур кеше ул әле гедонист була. Гедонизм дигәнем инде ул үз-үзенә соклана һәм үзенең ялтыравык булуыннан ләззәт ала үзенә. Нәфси шәһвәткә төшкән кеше. Шәһвәт кешесе материалист. Менә. Үз тәне өчен яшәүче кеше. Әйтсәк була, әлбәттә, ләкин менә бу үз-үзенә ләззәт табу. Һәм бүген, мәсәлән, Кубрикның ераккарак китеп инде Кубрикның «Заводной апельсин» дигән фильмын алабыз икән, ул фильмны гаеплиләр көчләүне гламурлаштыруда. Гламурлаштыру дигән ул инде ялтыравык итеп бирү. Бүгенге көндә, мәсәлән, без күрә алабыз Эммаларны. 14-15 яшьлек егетләр, кызлар үләргә сәбәп таба алмыйча алҗып йөриләр. Бу да гламурлык, бу үлемне гламурлаштыру дигән сүз. Мәсәлән, Кытайда 22 яшьлек студент кыз үзенең матәм көнен уздырды дип әйтсәк була, чөнки ул кызны бүген тере килеш күмделәр. Депрессиядан чыгар өчен ул шундый адымга барды. Бу да гламурлыкның һәм үзеңне күрсәтүнең бер юлы. Сез үзегездә, менә Татарстанда, татар җәмгыятендә дип әйтик инде, шушы агымның башында торган кешеләр буларак, менә шундый нәтиҗәләр өчен җаваплылык тоясызмы бүген? Без ул әйбернең башында тормыйбыз. Җаваплылыкны үз истегездән төшерәсез. Бер фикер әйтмә, мин монда ниндидер бер яшьләр турында гына әйтмәс идем, нәкъ менә татар яшьләре турында әйтер идем мен. Безнең тапшыру татар телендә булгач, нәкъ менә татар яшьләре турында. Татар яшьләренең киләчәге, татар яшьләренең менә үзенчәлеген саклап калуы турында, безгә гламур булырга кирәкми. Ул гламур булу, ул нәрсә дип әйтим, ул бик тә бай кешеләр өчен генә, искитмәле бай кешеләр өчен генә. Ул ниндидер ялтыравыклы ташлар тагып, ниндидер анда ялтыравыклы киемнәр тагып, әле ул син гламур дигән сүз түгел. Ләкин ул ялтыравыклы ташның бик очсызы булырга мөмкин. Син шуның белән ниндидер очсыз, бик түбән бәядәге гламур булып каласың. Шуңа күрә иң мөһиме зәвыклы булып күренү һәм дә татар яшьләре өчен аларның менә шушы тудырган образларында нәкъ менә татарлыклары сакланып калырга тиеш дип уйлыйм мин. Татар гламурның алайса ниндидер сыйфатлары булырга тиешме? Үзенчәлеге нәрсә? Менә ләйсән син татар икән, син нәрсәдә күрсәтәсең аны? Менә әйтеп бетерим. Без татарлар гомергә тыйнак булган, әдәпле, әлбәттә әдәпле, һәм дә безнең бу очракта әле динебез буенча да без бик нык тәрбия алабыз, Шуңа күрә безгә ниндидер Европадан кергән мода, аннан кергән ниндидер гламур, ул безнеке булырга тиеш түгел. Без зәвыклы булып, һәм дә татар булып калырга тиеш. Күрсәтергә ярамаган җирен, нәрсә күрсәтергә, шулай синең акчаң юк икән, ниндидер искитмәле кыйммәт анда ташлар алырга, син ниндидә булса, очсыз бәягә генә алып, аны тагып, менә булай мактанып күрсәтеп йөрергә тиеш түгел. Ләйсән, гламур дигән, сез әйткән, бергә гламур дигән определение бар. Менә мин сөйләп бетерим әле, нигә мине монда чакырганнардыр, минем сүземне бүлеп, миңа сорау бирделәр, синең нинди файдаң бар җәмгыятькә, шушы чемодан чигәң, шушы нең белән дип әйме. Минем Эльвира исемле бер дустым бар, ул юрист булып эшли. Ул бик күп эшли, трудоголик почти, Бер көнне керде миңа, аның бик зур проблемасы бар. Әйтмим нинди проблемасы, ул миңа булыша алмассыңмы дип керде,
Шуннан подъезд төбендә без моның белән очраштык. Ул минем чемоданчыгымны күрде дә, йөзе ачылып китте. Үләм, нинди чемоданчык бу? Әйдә сөйлә миңа, ничек алдың, шулай. Беләсезме, ул бөтен кайгыларын, бөтен проблемаларын онытты. Бу файда түгелме? Юк, сиңа алайса телевидение аерым ниндидер тапшыру барга кирәк. Позитив эмоция Кашпировский тудырды. Ул начар түгел. Лейсан, сен өзің татар деп санайсыңдыр бит, нейм? Мин чын татар кызы. Сен де бик ыспай, матур итеп киенеп йөрисең, сиңа барса карыйлар икән, игътибар итәләр икән. Сен бит инде татар милләтенең нәрсәсендер рекламалай да аласың. Шул ук читекләр кисәң, шул гламурның бер үзенчәлеге булмас идеме? Читекләрнең дә соңгарада менә bir-iki yıl mı elek şiteklер бик модада иде. Матур бизелгән, бисер белән ясалган şiteklер бик модада иде. Мин әйтикте, минем тоже ниде контактта үземнең битем бар инде. Анда бер көнне шундый фоторәсем куйган идем. Анда татар хатын-кызларының шитекләре, анда тагын ниндидер татар бизәкләре белән бизәлгән анда яулыклармы соң инде. Анда менә ис китмәле, менә ничә 5 минут эчендә бик күп кешегә, бер 30лап кешегә шундый ошады инде, бөтен комментарийлар яза. Менә мин үзем дә, Алла бирсә, мөмкинлегем булса, бу җәйдә үземә татар киемнәре, нәкъ менә заман сулышы белән үрелеп тегелгән татар киемнәре киеп йөрергә бит хыялланам. Хәзер шун кадәрле менә искитмәле шундый нәрсә дип әйтим инде, зәвыклы татар киемнәре тегә башладылар. Менә татар кызлары менә җыр һәм безнең җыр һәм бию ансамбле бар бит инде. Менә анда алардагы татар киемнәре, алар искитмәле. Ул концертка хәтта татар кешесе генә түгел, урыс кешесе дә барып, менә шаккатып кайтты. Безнең шуңа күрә миңа калса Казанда яшәүче модельерларыбызга нәкъ менә шушы татар киемнәрен ниндидер заманча сулыш белән менә бөтен кешегә дә җиткерергә кирәк иде. Нагай белән әйдә инде, диагноз хуй. Диагноз? Бу кешеләргә. Ну, алар диагнозны үзләренә үзләре куйдылар бит инде. Һәм гомумән алар гламурлар түгел, бәлки гламурлык псевдогламурлар дигән хәтта сүз чыкты. Мин блондинкадан андый сүз көтмәгән идем. Шулай бит инде. Шул псевдогламурлар инде алар безнең каршыда, чөнки гламур булыш кием дигәндә кесәңдә $1 миллион кирәк. Bentley, Lexus, минимум. Икенчесе, бездә ин гламур шәхесләр вертолет белән җөриләр һәм заповедный зоналарга туйларга кирип тыйылган кушларны, җанварларны атып йөриләр. Яки һич югында, мәсәлән, бездә гламур поплар, Bentley'да, анда Lexus'та, муллалар хәтта бар, шулай бит, менә алар гламурлар. Сез бары тик ниндер бер матур чәчәкләр кебек кенә, шушы индустрияның гламурына хезмәт итә торган бер сөйкемле кешеләр генә сез, гламур түгел. Аннан битәр сез менә матур итеп баштыгыз, бу якта әйтте, гедонизмга бәйләп чыгарлар, ягъни шәһвәт куллары. Кая сездән шәһвәт куллары, сез зиялы кешеләр. Бу Салават Миниханов гламурмы, бу антигламур, бу зиялы шәхес, бу милли җанлы кеше. Үз халкыма хезмәт итәр өчен дип инде ул татар дискотекаларында йөри бит инде. Шул безнең рәисәбез дә татар журналистикасына ниндер бер матур зәвык яисә төс кертер өчен, визуализация ясар өчен тырыша торган кеше. Ягъни сез гламур ди шәхесләр түгел әлбәттә. Сез шул менә шул Данил әфәнде әйтте бит инде, гламурлыкка балалар кызыга дип. Шул балаларны урыс гламурына кертмәс өчен, безнекенә тартып калыр өчен курбан булган шәхесләр. Шуңа күрә сез бердән бик матур күрнәсез кешедән. Мин курбан итеп чукламыйм. Бәлки чынлап та үзегезне гламур дип уйлый торгансыз. Әмма ләкин сез миңарга бик матур сүз әйтәсез, гафу ит инде, сине тыңлап тордым, ачуланма, ярыймы. Бик матур сүз әйтәсез, сезгә бик зур рәхмәт. Псевдогламур безнең милләткә хас. Ул үзе бик тыйнак. Әмма ләкин аңарга сез әйткән бер мөһим сыйфат хас, динебез гөнаһларын әйтмәскә рөхсәт итә, шулаймы? Хәтта әйтмәүен хәерле ди. Шуңа күрә ул яшерә, матур, калфак, шитек белән икенчедән сыйфатларын яшерә. Сабан туй безнең балачакта хәзердә иң матур кием, иң гүзәл
концертларда иң матур публика татар концертларында шулай бит. Хәтта Супер Алиса махсус җырда язды, алтын тешләр киеп, норка, туннар киеп татар дискотекаларына йөриләр кызлар. Бу безнең милләтнең асыл сыйфаты. Ягъни татар әйтән, авызында каракан булса да төкермә, кешегә сиздермә үз хәзрәтеңне сагышыңны. Шуңа күрә без менә шундый кешеләр инде. Һәм совет чорында да гламур бик актуаль иде. Ул вакытта тулы бер 2 айлык хезмәт хакына джинс алып кияләр иде. Андый матур чемодан булса, аны 1 еллык хезмәт хакына. Стилягалар. Менә ул гламур үлде. Без менә Рөстәм, сеңгә без икебез монда авыл балалары индеме? Сул якка карыйбыз да елмаеп куябыз. Рөстәм, синең фикерен ишетәсе килә, әлеге гламур татар яшьләре турында һәм аларның менә вәкилләре турында дип әйтәк инде. Инде ким кыллары булар. Безнең милләттә чынындагы күбесе псевдогламур, чын гламурга охшарга тырышалар. Әмма чын гламур юк. Бу безнең милләттә генә түгел, Россия буенча гомумән шулай. Чын гламур булыр өчен анда акча кирәк. Гламур демәк байлык дигән сүзгә кайтып кала түгелме соң? Мине ул ялтыравык Хәзерге яшьләр кыйммәтле булмаска да мөмкин. Алар без гламур булабыз дип Бу минем алтын түгел, мин аны сразу әйтәм, ләкин ул бик матур. Димәк шулай булгач мин бай кеше түгел. Өчсез гламур була. Гламур, ләкин псевдогламур. Псевдогламур, әйе, без шулай дип Менә әйтәбез. соңгы Ләкин ул байлыкка вакытта кайтып калмый. сүзләрнең мәгънәсе нитә? Гламур стиль дигән сүз, хәзер инде гламур сүгенү дигән сүз. Юк, стиль түгел. Купшылык артыннан шабу турында менә сүз бар, әмма купшылык артыннан. Мәсәлән, без күп кенә әйберләрне бүгенге көндә сатып алабыз үзебез өчен түгел, ә кеше күрсен өчен. Шулай бит инде. Мәсәлән, яки бу кеше iPhone тотып йөри, ул iPhone-ның мөмкинчелекләреннән бер 5%-нан гына файдалана. Интернетка да кермәскә мөмкин ул, әмма аның iPhone. Аңа җитер иде бер кичкенә генә телефон. Минем телефон 700 сум тора. Нәшуш телефон. Минем мәсәлән кемнедер шаккатырасым юк. Менә мондый телефон белән сөйләшеп, миңа уңайлы ул, сөйләштем. Интернетка керер өчен башка җиһаз бар. Бер кешегә дә минем избат итәсем юк. Ә гламур кешеләр, алар һәр вакытта мохтаҗ үзләрен избат итәргә, статусларын тотырга. Ә гламур булмаган кешеләр, алар ул нәрсәдән азат, ирекле кешеләр. Гламур ул индустрия. Ул кагаз бите булсын, ручка булсын, ул барлык каләм булсын, ул барлык әйберне дә популярлаштыру һәм аны кешегә төртү, кертү, алдырту, барлык юклы акчасына булса да, псевдогламурмы, гламур түгелме? Үзеңдә шопоголик дип әйттең. Үзеңдә шушы индустрияның кулы булганлыкка берәр төрле. Мин кулы түгел. Кулы түгел. Кулы түгел, мин бит әйттем, мин умный шопоголик, разумный шопоголик, акыллы шопоголик. Мин, мәсәлән, үземнең акча янчыгына зыян сала икән, мин бер вакытта да алмыйм ул әйберне. Әйберләр минем өчен дусларым кебек. Менә шунда әйтәм, бәлки миңа монда ой нинди летящий кыз килгән дип әйтерләр, ләкин һәрбер кешенең үз омтылышлары, мавыгулары шулай бит. Кемдер әнә спорт дип җенләнә, мин спортны яратмыйм. Һәрбер кешенең үзенең ниндидер мавыгуы була. Миңа шатлык китерә икән, рәхәтлек китерә икән, мин үземне шулай бәхетле тоям икән, минемчә ул начар әйбер түгел. Һәрбер нәрсәдә чамасын белергә кирәк, әлбәттә. Менә мин мисал китереп китә алам, iPhone-нар дидегез, әйме? Минем бер дустым бар, 25 яшьлек. Ул менә неразумный шопоголик дип әйтер идем. Ни өчен дигәндә, ул Татарстаннан читтә килгән, шушында студент, ул әйме укый программистка. Әтисе аңа акча җибәреп тора. Бу инде шул золотая молодежьнең берседер, күпмедер дәрәҗәдә дип әйтмәкче булам, әйме? 25 яшенә җитеп, ул әтисенең акчасына яшәп ята. Шуннан ул iPhone алган. iPhone алган да укырга түли торган акчасын алган. Беләсезме? Хәзер менә уйлап йөри, акча эзләп йөри. Каян табарга әтием белсә бер үтерә мине дип әйме. Менә ул чынлап та зыян китерә. Ә менә мин зыян китермим. Һәрбер нәрсәнең аның плюс һәм минус яклары була. Ләйсән, син кемнең акчасына яшисең һәм ой эшендә ничә сум акча бетерәсең? Мин үз акчама яшим, Аллага шөкер, мин эшлим, ике эштә эшлим. Мин әйберләр кылы түгел. Әлбәттә, мин соңгы арада белмим, әйберләргә ул хәтле әйбер алырга дип не стремлюсь. Минем өчен хәзер ул булсын подороже, но бер әйбер булсын, чем вот сыйфатлы булсын, әйе. Бәлки, фикерем шул. Сол яктагы безнең
Шибәр егет-кызларга карыйм һәм Гамил абыйга карыйм. Миңа калса Гамил абыйның сузып татарча сөйләшү күпкә гламуррак булып тоела, теге манерныйрак дип әйтим инде. Монда күчеп утыра кирәк. Гамил абый сиңа сорау гына бирим, пожалуйста. Казаки төркемен әйттек. Менә чынлап Рәсәй күләмендә гламур дип әйтәбез икән, ул колготки һәм үкчәре туфли киеп биюче бик фигурный егетләр төркеме. Менә бүген эстрадада дип әйтсәк тә була инде, егетләр белән кызлар арасында шикләр югала бара. Бу турыда Данил да әйтте. Ничектер менә кыз кеше кебек йөргән егетләр, кыз кеше кыяфәте кергән егетләр, Альберт әйтмешли, тестостерон җитмәгән канында тавышын эшкәрә башлаган. Бу замана чиреме, әллә без инде менә эволюция буенча шулайга таба барачакбыз микән инде? Белмим, тестостеронга бәйле түгел, тавыш калынлыгы, чөнки ничкә тавышлы кешедә менә мондый мужик булырга мөмкин. Хатынша ирдә менә дигән ир 10 баланың атасы булырга мөмкин. Кыяфәтләренә карап, сәхнәдә никылануларына карап, нәрсә әйтеп булмый. Данил Сәфәровның сүзенә ялгап әйтәсем килә, менә кемнеңдер сүзләрен бүлдереп булса да, безнең татарга гомумән үз-үзен ярату хисе җитми. Менә татар дигән җиләптер үз-үзенә бикләнгән, забитый, ниндидер серый кеше килеп баса, чынлап та шулай ул. Менә мин үзем татфакта укыдым. Безнең күрше балконда инде русфак кызлары иде, әйме. Алар шуның хәле безгә түбәнсетеп карыйлар иде, менә чынлап әйме. Минем мәсәлән бер гаебем дә юк, мин татар булуыма, әйме. Мин яшь кыз, авылдан килгән. Шуның хәле түбәнсетүгә карап әйтәм, ник алай икән бу? Чынлап та үзебезгә ышаныч җитми. Кайдадыр утырсак та, менә мәсәлән конференцияларда утырсак та, белгәнебезне әйтергә куркабыз, соравыбызны бирергә куркабыз. Бик сирәкләр татар журналистлары арасында каю итеп нәрсәдер яклап, нәрсәнедер оригинал әйтү. Бер төрлелек безгә үз-үзебезне ярату хисе җитми, ә ул кирәк кешегә. Үз-үзен яраткан кеше бер вакытта үз-үзен үтерми, ул иптәшләр. Ул үзен шулай итеп тараштыргалап, матурлаштыргалап, нәрсәдер үзен тагын да матуррак итәргә, тагын да күңелен дә үстерергә Син иртәнгә кадәр сөйли аласың. Монда сүз әйтелде. Ник монда сөйләргә килдек без? Рәхмәт, миңа бик кызык. Чөнки кызганча каршы аралашу даирәсендә гламур шәхесләр, көяз матур кешеләр аз инде. Нәрсә әйтмәкче идем, кемдер әйтте, гламурлык килде көнбатыштан дип. Бу дөрес түгел, гламурлык безнең милләткә хас, гарәпләргә хас, бөтенесе яхшы машинада йөриләр, бөтен нәрсәне алтын ясыйлар, бәдрәфне алтыннан түгел, күп нәрсәне әйтик инде. Көмеш табак савыт, алтын табак савыт гарәпләргә хас, Госманлы мәдәниятенә хас, менә Исмаил белә торгандыр, иң йомшак түшәкләр, иң алтыннан бриллиантлар кушылып ясалган җиһазлар. Берсе дә гламурга катнашы юк инде. Берсен әйткәндә. Хәлбуки мактануга катнашы бар. Ягъни гламурның нигезе бәлки шәрыктәдер әле, көнбатышта түгел. Чөнки Европада бит булай киенеп йөргән кешеләр юк. Булай киенсәң проститутка дип уйлыйлар бит анда урамда. Анда бит алар азат андый стереотипларда. Таушалган джинсы яки ямалган оек баш киеп йөриләр. Америкада анда хатын-кызлар 3-4 Бурханиева хәтле. Анда нинди гламурлык аларда. Чөнки миңа калса менә как раз бу гламурлык аның идеялары Россиядә тормышка ашалды, әзме күп дәрәҗәдә. Дөньяда ул гомумән юктыр дип уйлыйм, бары тик индустриядә гына. Чөнки бездә җитмәүчелектә үскән аркасында мөгаен аннары безгә хатын-кызга бик зур конкурентка яраклы булырга кирәк. Чөнки аларга бик матур күренергә кирәк. Алай булмасаң ул яхшы итеп кияүгә чыга алмый. Данил Сәфәров әйтеп китте, үз-үзеңне ярату түгел, бу барыбер курбан бу. Киресенчә бу гламур, мазохизм дип әйтергә мин моны. Матур булыр өчен бит инде һаман да мода артыннан карарга кирәк, телевидениедән хәбәрдар булырга кирәк һәрбер яңалыктан. Бу бит инде син күпмедер өлешеңне, үзеңнең вакытыңны бирәсең дигән сүз тыңлап утыруга, карауга суккан. Монда сүз әйтелде, гламур үзеңне яратуга кайтып кала дип. Шәхсән мин монда килешмим. Гламур күпчелек очракта башкалар арасында үзеңне күрсәтүгә кайтып кала. Мактану кебек килеп чыга. Әйтмәсәң бу юкмы? Барыбызда капчык киеп йөрсәк, ертык капчык киеп йөрсәк, ул матур буламы, күңелле буламы? Юк, сез һаман контраст ясыйсыз. Берәүдә бомж сыман киен турында сүз бармый. Дип әйттеләр монда. Чиста булырга тиеш, зауклы, спай булырга тиеш. Монда әмма ирекле. Ниндидер мода, беләсезме, мода буенча баручы кешеләр, алар ирекле түгел, алар стереотип курбаннары. Менә мода. Ә модага каршы баручы кешеләр, алар ирекле кешеләр. Син әйттең, стиляглар дидең. Стиляглар ул протест белдерүчеләр булган ул чорда. Ә хәзерге гламурщиклар, алар протест белдерүче түгел, алар агым буенча баручы, киресенчә. Менә бөтен аерма нәрсәдә. Шу фикерне дәвам итәсем килә. Менә әйтелде, яшьләр
җырчыларга, артистларга охшарга тырыша дип. Бәлки мин бу сүзне әйтсәм, күпләр ошатмас да. Мин сине капкап торырмын. Хәзерге яшьләр, алар үзләре уйлый белми. Аларга нәрсә тәкъдим итәләр, алар шуны кабул итә. Үз фикерләре юк. Күп очракта шулай инде. Минемчә, Инде яшьләрнең үз фикере юк. Менә күпчелек- Совет шарасында яшьләрнең үз фикере юк иде, аларга менә ничек аңлатканнар, шунда клятвалар биреп, менә анда үз фикере юк иде. Хәзер яшьләрнең үз фикере бар. Ул демократия дигән сүз ул. Мода артыннан чабып, но димәк бөтен дөнья кабул иткән икән ул әйберне әйбәт. Монда килгән икән, калганнары әйе. Кабул итмәделәр дөнья. Туктагыз, менә телефоннарга килик, әйбәт. Ярар, ул сезгә кирәкми. Но без телефон аша әйтик, интернетка да кирә алабыз. Счетлар белән дә регулировать итә алабыз, әйбәт. Бөтен мөмкинлекләр бар. Салават карап тор хәзер, әйме? Чит илгә чыксаң, бүлдердем, әйме? Чит илгә чыксаң, урамнарга карыйсың, анда 1 миллион сумнан арткан машиналар юк. Иң кыйбатлылары 1 миллион. Ә бездә Казанда, Мәскәүдә, Россиядә 3-5, 8, 10 миллионлык машиналар йөриләр, әйме? Чөнки аларның бер кешегә дә нәрсә исбат итәселәре юк. Аларга уңайлы, менә ниндидер бер машина. Йөриме, йөри. Кием буенча да шулай. Кием яхшымы? Мотормы? Чистамы? Уңайлымы? Китте. Мәсәлән, Лондонга барсаң, күрсәтәләр бит инде. Ширемдә яталар да китап укыйлар джинсы белән. Анда берәү дә уйламый, менә син бу костюм белән ята алмыйсың анда. безнең татарга бер-берсеннән көнләшү хисе. Менә бу көнләшү татарда, менә бу чыннан да бу Көнләшү татарга хас сыйфат түгел, ул капитализмга, һәрбер җәмгыятькә хас әйбер, урыслар тагын да катырак бер-берсеннән көнләшә, һәрбер хәтта кабергә, зиратына күмәргә килмиләр, туганнар, аңладыңызмы? Көнләшү татар сыйфаты түгел, ул нормаль биологик сыйфат. Кеше бер-берсеннән көнләшергә кирәк. Шуңа без сөенәбез. Татар, Аллага шөкер, ярыша эшли. Алтын алып кия икән, икесе зурракны ала, аның өчен ул эшләргә тиеш, стимул була. Синең шимадан кичкенәрәк, ул зуррагын алачак икән, стимул була. Менә дигән көнләшү. Туганның хәбәренә килмәсә, барбырын ачар инде. Ул безнең халыкка сыйфат ул. Ләкин аның татарның менә минус ягы да бар, әйме? Менә ул ала, ләкин аның зәвыгы юк. Безнең менә татарлар күбесе менә авылдан чыккан барыбыз да. Менә шул авыл булып кала, шул авылда яшәүзе. Уларның зур бәхете авыл булып калуы. Менә шуңа күрә менә инде урыслар белән эшләү дәврында аңладым, менә аларның ничекне татарга каршы бөтен очсыз әйберне, бөтен ямсыз әйберне татар белән тиңлиләр. Менә әгәр дә менә мин чәч хавас булып эшләгәч, менә ничек анда чәчләр ясарга име, әгәр дә без ясыйбыз икән шундый матур көдрәләр име, һәрберсенә ятып тора, бер-берсенә менә сыешып шундый матур. Алар аны татар көдрәсе дип атый. Хәзерге көндә теге нәрсә дип әйтим инде, тегендә тырпайган, монда тырпайган, менә аңлап булмый, теге художественный беспорядок, ничек булган татарчасы. Менә шундый нәрсә хәзер зәвык булып күренә. Шуңа күрә татарларга нәрсә дип әйтим, зәвыклы киенергә, өйрәнергә кирәк. Бик шатланып әйтер идем. Бер шушы темага бәйләп кенә әйтим дә, ул ни өчен татарда шулай килеп чыга, зәвыксыз килеп чыга? Чөнки ул аны үз теләгәнчә алмый, кешене шаккатырыр өчен ала. Аллага шөкер, беләсезме, ниндидер бер идеаль система килеп туды. Гламур булырга да ярый, антигламур булырга да ярый, зәвыксыз булырга да ярый. Бәлки аның зәвыгы зәвыксызлыгындадыр. Аңарга барыбер. Шалбарны килдән әйләндереп кидене, шапкурына оек башы киеп куйды ди башына, барыбер, аңладыңызмы? Индивид булып кала. Индивид та түгелдер, бәлки аңа индивид булырга теләми торгандыр. Аллага сыйфат бар, авылдан килә, гламур булырга тели, дискотекага йөри, бөтен акчасын югалта, атасының сыерлары дискотекага китте, юга куйды, дискотека гламурга китте, шүпшарган. Икенчесе килә, 3 җиргә дворник, идән җыштыручы, себрүче булып керә, ипотекага керә, 5 елда фатирлы була. Бу антигламур. Менә шунысы бар, сайлау мөмкинлеге бар, 10 елдан соң баш кашырга мөмкинлек бар. Сезнең гламурлыгыз, индустрия гламурлыгы, бу сезнең икмәгегез. Икесен бер юлы да эшләп була. Бик сирәкләр кешегә генә бу бәхет. Минем мисалда икесен дә эшләп була. Мин сезне әйтә алмыйм, гламур шәхес дип, сез шул индустрияның йолдызы. Ләкин гламур дип әйтә алмыйм. Сез просто матур кеше. Ләкин син гламур түгел рәйсә. Я как-нибудь переживу. Гламур кабул итәсез моны, ләкин кабул итәргә туры килә. Альберт, синең ди фикерең? Гламур индустриясы. Мин тагын кабат шул гламур сүзенә кайтмакчы идем. Чөнки гламурның бит сүзлекне ачсагыз, гламур сүзе ул
шарм, чары була, русча дигәндә, сихр, михр кебек була инде улар. Үзенә җәлеп итә торган чара. Ягъни роскошта яшәү, бөтен теге нәфеснең бөтен таләпләрен үтәп, ягъни акылсызча яшәү рәвеше була ул гламур чынлыкта. Я безнең менә күбрәк бу тышкы кыяфәткә без бәйләнеп калдык. Шуңа менә бу очракта псевдо-гламур дию минем өчен бик отышлы. Альберт, мәгънәсенә төшенә башласак, гламур җәмгыять белән идарә итүнең иң уңайлы ысулы дигән сүзгә син ничек карыйсың? Хәтта ул империалистик һәм капиталистик дәүләтләрнең коралы булып кулланыла. Җәмгыять эчендә дифференциацияне барлыкка китерер өчен. Сез аңладыгызмы бу әйткән фикерне? Минем бер сорауым бар. Сезгә һәрберегезгә шәхсән гламур кайсы җире белән камашаулый, яшәргә камашаулый? Бик ошый миңа ошый, бик матур. Әйтегез, кемгә менә камашаулый? Мен сездән сорамакчы, гламурның мәдәни кыйммәте бармы икән? Сез уйлый торыгыз, безнекеләр җавап бирә торыр. Бераз олыгаерга кирәк, кияүгә чыгарга кирәк, бала табырга кирәк. Менә шул гламур яшьләргә бераз гына акылга утырырга кирәк. Һәр нәрсәнең үз вакыты, 35 яшьләрдәге гламурщикларга карап, инде бераз гына ниндидер монда дисбаланс бар дигән әйбер бар. Аннары менә бу гламурларның хәзер икенче этабына таба киттеләр. Ничек? Миңа да 33 яшь. Яшеңне сорма инде. Хәзер гламурларның икенче стадиясына китте. Child free дип әйтәләр, әйме? Бала тапмаучылар юнәлеше бер кланы хәзер, әйме? Хәзер шундый пропаганда яшьләрдә. Бала тапмагыз. Бала табу ул Йөк. Сез үзегез өчен яшәгез дигән нәрсә. Менә шул гламурның икенче бер этабы ул. Мин гламурны гаепләмәс идем, чөнки бу гламур булу ул күп акча таләп итә инде. Ул кемдә бар, кемдә юк. Ләкин завыклы булу, минемчә, бу бик югары яхшы сыйфат. Гламурның шәхсән миңа зыяны юк. Аларның шул гламур кешеләренең үзләренә дә зыяны юктыр дип уйлыйм. Әмма алар ничек менә киләчәкне уйламый кебек күренә. Менә безнең заманыбыз шундый, әйме? Хәзер, мәсәлән, киләчәк турында уйлый башласаң, психушкага эләгәсең. Дөресен әйткәндә, иртәгә нәрсә эшләрме, нәрсә була дип уйлый башласаң. Дөресен әйткәндә, без бу җир шарына бәхетле булырга туганбыз, әйме? Шулай инде. Һәм һәр кеше үзенә бәхетне үзенчә аңлый. Менә хәзерге тормышымдагы периодта мин бәлки шулай аңлыймдыр. Данил әйтмешли, кияүгә чыгармын, минем өчен балам бәхет булыр. Ләкин бүген көндә менә миңа табылмаган әле достойный егет. Мин нишем инде утырып җылап утыра алмыйм, бит инде җыртык капчыкта киеп йөри алмыйм. Минем өчен менә сөенеч чыганагы булган икән, мин шушы гламурга әз генә үземнең өлешемне кертәм икән дип әйтим дә, әйме? Яки шуның бер өлешен үземә алам ди. Әйткәнемчә, татарга безнең үз-үзенә ышану җитми, үз-үзен ярату җитми. Гламур кешене без бүгенге көндә Гамилә әйтмешли дискотекка йөрүче, акча туздыручы, соңгы модельләр артыннан гына куучы дип күз алдына китерәбез, ләкин татарның гламур булырга омтылучы яшьләре арасында уку, белем алу, җәмгыятьтә үз урынын табу кебек андый кыйммәтләр алар популяр микән, алар гламур саналамы бүген безнең өчен? Ләйсән, җавап бирәле. Әлбәттә, гламур булыр өчен күп акча кирәк, име? Хәзер образованиесыз акча табырга бик читен, әйе. Шуңа күрә әйтәм, гламур үзеңне ярату, име? Менә Данил әйтмешли, үзеңне яраткач, синең әйбәт эштә эшлисең килә, име? Менә теге идән җуып, теге простой водитель булып йөрисең килми инде, име? Әйбәт эштә матур киенеп, матур кешеләр белән аралашасы килә. Мен әйтәм, гламурның бер зыяны да юк. Минем фикерем шул. Ләкин файда да юк дип әйтәләр, Рөстәм. Юк, аның нинди файда кирәк соң сезгә? Файда бар ул. Файдасы бар. Татарларга гламур керә икән, безнең татар үсә. Киресенчә. Безнең күбезенчә менә шуннан да татар ниндидер яңалык килеп чыга икән, безнең татарда һаман нәрсә бу нәрсә һаман сәхнәгә нәрсә чыгып, нәрсә эшли, нәрсә кигән диләр инде, бит. Кеше менә яшь җырчылар үзләренең акчасын костюм тектерәләр, җырлар яздыралар. Шунда менә халык, менә эй молодец бит, әйбит, менә шулай татар яшьләрен генә түгел, икенче милләт яшьләрен дә менә шулай татар теленә тарта бит. Нинди молодец дир урынына киресенчә яшьләрне сүгәләр. Ниндидер дөрес булмаган сыманрак китерәләр. Минем уйлавымча, менә безнең яшьләребез матур киенәләр, матур көйләр тыңлыйлар, матур машиналарда йөриләр. Бу бик әйбәт әйбер һәм бик яхшы күренеш дип
уйлыйм мин. Да бу буларга тиеш дигән әйтәйин. Әлбәттә бу яшьләрдән яңа менә формацияле яшьләрдән бөтенләй бер тора. Монда үзеңнең шушында кайнаган фикер белән генә бөтен эшне эшләп булмый, шуңа күрә заманча Монда без гламур яшьләр турында сөйләшкәч, татар яшьләре, урыс яшьләре дип бүләсе килми. Чөнки без әйтсәк хәзер, татар яшьләренә хас түгел бу дип әйтсәк, синең дискотекаларга йөри торган бөтен яшьләр рус дискотекаларына китәчәк. Аннан бернинди дә файда юк. Аның завыгын алыштыра алмыйсың аның беләгенә, синең дискотеканы ябып. Шуңа күрә сезнең дискотекалар ул кирәк. Ул гомумән гламур дигән әйбер гомумән яшьләр субкультурасына бәйле рәвештә әйтелгән сүзләр бит инде. Һәм минем уйлавымча, бу бераз гына теге безнең Россия тарихына да бәйледер. Менә бу гламурга бәйлелек кайчан мөмкин булды әле? 10 ел. Күп дигәндә. Аңарчы, менә мин хәтерлим, талонга иде күп әйберләр. Базары да юк иде аның, бутикларны әйтү дә юк инде. Шуңа күрә бу менә гламур яшьләргә бер русча әйткәндә глоток воздуха булды. Әмма бу әйбер узачактыр дип уйлыйм. Бу бер иреккә котырып алып, яңадан бер иреккә котырып алып, аннары үз урынына кайта, чит илдә мөгаен шулай булгандыр ул. Кадерле дуслар, Стиляги фильмның ахырын хәтерләсәгез, үзенең гомере буе стиляга булып матур киенеп йөргән егет Америкага киткәннән соң кире әйләнеп кайтып, анда андый кешеләр яшәми. Без гомумән икенче юлдан барганбыз икән дигән нәтиҗә ясый. Бүген инде ике якның да фикерләрен тыңлап, шундый нәтиҗәгә килер идем. Татар егетенә, татар иренә, татар кызларына ул гомере буе, гомер ахырына кадәр түбәтәен тотып, атын кочаклап кына яшәргә димәгән. Ул шуннан да алдынгы булырга тиеш һәм анда да аз булса да инде зәвык дигән, матурлык дигән, пөхтәлек дигән төшенчәләр булырга тиештер һәм алар сеңдерелергә тиештер безгә. Шуңа күрә сезгә бу темага үз өлешегезне кертүегез өчен бик зур рәхмәтемне белдерәбез. Гламур булу булмау һәр кешенең үз эше дигән нәтиҗәгә килде. Гламур булса да, бераз булса да татарның үзенчәлеген истә тотылсын иде дигән теләктә калабыз. Сау булыгыз.